Җәмәгать, без бу дөньяда яшибез Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәр өчен. Һәм Аллаһ Тәгаләнең иң беренче әмере нишләргә? Гыйбадәт кылырга. Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун. Мин бөтен кешеләрне һәм җиннәрне юктан бар иттем, гыйбадәт кылыр өчен генә, дип әйтте Аллаһ Тәгалә. Һәм инде җәмәгать гыйбадәт кылырга дигәндә без инде бер яктан аңлыйбыз шул турыдан туры туры эшли торган эшләр. Намаз укулар, ураза тотулар, зәкәтләр түләүләр, хаҗга барулар, ул инде менә шул гыйбадәтнең бер теге асылы. Ләкин җәмәгать безнең шул гыйбадәт өлешенә шулай ук гыйбадәткә бару юлы да керә. Ничек ул? Менә без гыйбадәт кылыр өчен бу дөньяда теге яшәргә тиеш. Үзебезгә ризык табырга тиеш. Менә шул ризык табу дигән әйбер ул гыйбадәтнең бер өлеше булып тора. Аллаһ Тәгалә шуның турында Бакара сүрәсенең 207 аятта әйтә: "Анфику мин тайибати ма касабтум". Сез ди таратыгыз, сарыф итегез хәерле булган малларыгызны, кайсыгызны үз кулыгыз белән эшләдегез. Үзегез таптыгыз. Һәм бүтән бер аятта Җомга сүрәсенең 10 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вабтагу мин фадлиллахи вазкуруллаһа кәсиран". Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләреннән эзләп йөрегез, Һәм ди Аллаһ Тәгаләне күп кенә искә төшерегез. Башта ризык табыгыз, аннары Аллаһ Тәгаләне искә төшерегез. Һәм Гомәрнең Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм шундый хәдисе бар. Кем дә кем ди кич белән арган хәлдә үзенең шул гамәл белән эшләгән эш буенча сәбәпче арган хәлдә Аллаһ Тәгалә ди аңар бөтен гөнаһларын гафу итә. Шул гафу ителгән хәлдә йокларга ята. Арган хәлдә ятса. Һәм Гумар радиаллаһу анһу шулай әйткән шундый сүзе бар. Мин ди, минем өчен шул яши торган урында үз кулым белән эшләп Шундый хәлдә вафат булсам ди, миңа хәерлерәк, мин күбрәк аны яратам ди. Аллаһ Тәгалә юлында йөреп, җихад кылуга караганда ди. Өйдә гаилә янында булып эшләп акчаны, ул минем өчен ди хәерлерәк. Әгәр дә шундый хәлдә вафат булсам ди. Һәм аннары нәрсә ди? Аның турында ди Коръәндә әйтелгән Музаммил сүрәсендә 20 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ахаруна ядрибуна фил арди ябтагун мин фадлиллахи". Кайберләре ди, алар Аллаһ Тәгаләнең фазыйләтеннән эзләп, шул Аллаһ Тәгалә җирендә Аллаһ Тәгаләнең ризыкларын эзләп йөриләр, теге эшлиләр. Ва ахаруна юкатилуна фи сабилиллаһ. Һәм ди бүтәннәре Аллаһ Тәгалә юлында йөреп, алар ди шул Аллаһ Тәгалә юлында көрәшеп йөриләр. Җихадта ди алар. Һәм монда ди Аллаһ Тәгалә аятта беренче урынга куйды кемнәрне? Кем үз кулы белән эшләп йөрүче кешеләрне. Аннары шул Аллаһ Тәгалә юлында көрәшеп йөрүче кешеләрне искә алды. Һәм Гумар шул аятны истә тотып, менә әйтте, ди, ул хәерлерәк эш ди. Һәм бүтән бер хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер вакыт бер вакыт Сад ибн Муаз белән ди кулларын бирешеп сәлам бирде ди. Һәм сизде ди, куллары теге бик каты Муазның. Һәм сорады Мугаз, синең кулларың ни, нишләп шундый каты ди. Дигән мозольләр чыккан. Шунда Мугаз бин Җәбел әйткән, мин ди бакчама барып, анда керәк белән һәм шул теге бакча кораллары белән эшлим, үземнең гаиләмне ашатыр өчен. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның кулларын үбеп алды ди һәм әйтте, ике кул, шул ике кулны Аллаһ та ярата ди. Һәм инде җәмәгать без шул эшләгәндә иң теге хәерле ризыкка тырышырга эшләргә кирәк. Иң менә без нинди дәрәҗәгә ирешә алабыз ризыкта табуга, шул дәрәҗәгә тырышырга кирәк ирешергә. Миңа җитәр генә түгел, менә миңа шушы гына җитә, кеше теге тырышырга тиеш. Күбрәк күпме мөмкин булган кадәр ризык табырга ни өчен? Теге үзенең шул тырышлыгын югалтмас өчен. Әйе, һәрбер беребезгә ризык язылган. Без бер яктан инде миннән китмәс, эшләмәсәм дә була. Сәбәп кылмасам да була. Аллаһ та язып куйган инде ризыкны. Әйе, җәмәгать, Аллаһ та язып куйган, ләкин кемгә күпме язып куйган без белмибез. Шуңа күрә безгә сәбәп кылып тырышырга кирәк. Өметләнеп Аллаһ Тәгалә безгә күп бирде дип. Әйе, була очраклар без эшлибез, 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 сәбәп кылабыз, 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 ә безгә теге ризык аның хәтле күп килми мәсәлән. Бу инде Аллаһ та язган буенча була. Ләкин бездән нәрсә? Бездән тырышу. Һәм шул берләр Аллаһ Тәгалә Коръәндә нәрсә ди? Сез ди, э, Ангам сүрәсенең 90 аятта сез ди шул пәйгамбәрләр күрсәткән юл белән барыгыз ди. Артларыннан иярегез. Һәм пәйгамбәрләргә карасак, һәрбер пәйгамбәрләрнең шул кул эше бар иде. Кемдер анда агач белән эшләде, кемдер тимер белән эшләде, кемдер анда киемнәр текте. Һәрбер пәйгамбәрнең кул эше бар иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм көтүче булды башта, аннары сату эшләренә э, керде. Һәм инде менә бу безгә җәмәгать мисал булып тора. Шуны белән бергә онытмаска кирәк, җәмәгать, ни өчен менә безгә кирәк күбрәк тырышырга, бигрәк тә ирләргә безнең җаваплык астында гаиләләребез бар. Аллаһ Тәгалә менә шул гаиләләрне карау, хатынны карау, балаларны карау ир өстенә йөкләде. Бу ир кешенең җаваплыгы. Менә гаиләдә эш җитми, э, акча җитми икән, юк. Анда ризык ашатырга акча юк. Бүтән бер хаҗәтләрне Ул вакытта ир кеше, мәсәлән, әйтә, хатынына бар син дә эшлә. Җитми, үзем генә эшләп, эшләп бетерә алмыйм, әйдә син дә эшкә чык. Икәү эшлибез, акча күбрәк булсын өчен. Менә бу җәмәгать дөрес сүз түгел. Дин буенча. Бу хатын кызның эшләп йөреп, эзләп йөрергә. Ул ир кешенең эше. Күбрәк сәбәп кылырга кирәк. Бүтән бер эшкә урнашып карарга кирәк. Барбер теге чыгу юлларын эзләргә кирәк бу э, акча җитмәү хәлдән. Ләкин хатын-кыз аша түгел. Бар син дә эшлә, бар син дә акча тап дип. Әйе, әгәр дә хатын-кыз әйтсә, минем теләгем бар, минем һөнәрем бар, мин чыгып эшли алам, гаиләбезгә зыян китермичә, балаларыбыз инде зур үсте, үзләр үз-үзләрен карый алалар. Мин инде чыгып эшкә анда бераз гаиләгә ярдәм итәсем килә. Алай булса, рөхсәт бар. Бу хатын-кыздан садака юлы. Шул гаиләгә ярдәм юлы, ләкин ул аның вазифасы түгел. Аннары бәлки башта ир кеше шул хатын-кыз хатыны китергән акча белән куллана берничә вакыт. Ярар, хатыннан бераз садака булсын дип гаиләгә. Аннары хәл җиңеләйгәч, аннары бераз акчалар җыелгач, ир кеше әйтергә тиеш, юк инде. Син эшлисең икән, бу синең акчаң. Үзең үзеңә тарат. Нәрсәгә кирәк? Үзеңә тарат, мин гаилә, гаиләмне карый алам үземдә. Менә шундый тәртиптә булырга тиеш җәмәгать. Аннары, мәсәлән, инде хатын-кыз шуннан соң үзе карый. Теләсә эшен дәвам итә, акчасын үзенә тарата, теләсә яңадан өйгә кайтып, хәлләр җиңеләйде, җайланды, яңадан теге гаиләне карый иде утырып, эшләмичә. Менә шундый якларны җәмәгать онытмаска кирәк. Аллаһ Тәгалә йөкләде икән, ул инде безнең җаваплылыгыбыз шулай ук гыйбадәтнең бер өлеше булып тора. Без шуны белеп, шуны танып, Аллаһ Тәгалә шул нәрсәне кушты дип, без инде шулай теге э, гыйбадәт юлында булабыз. Шундый ниятләр белән. Шулай ук җәмәгать тагын нәрсә әйтергә кирәк, э, без инде менә шулай эшкә керешкәндә, эшләр эшләгәндә, бер-беребез белән шулай аралашканда, безгә инде бигрәк тә мусульманнарга тырышырга кирәк менә шул Аллаһ Тәгалә кушкан нәрсәләрне эшләп бетерергә. Менә Аллаһ Тәгалә безгә кушты, теге эш эшләгәндә, эшне эшли башлаганчы сөйләшеп куерга. Бәясе турында, күпме акча кирәк, нинди нәрсә, нинди хаҗәтләр, шул бөтенесен сөйләшеп куерга. Хәтта язып куерга теге бер килешү иттереп. Ни өчен моны әйтәм, җәмәгать? Чөнки менә теге гади тормышта эшләгәндә бүтән кешеләр белән э, шул мәчеткә йөрмәгән кешеләр белән күбесенчә без язабыз анда. Договорлар, кәгазьләр, подписьләр куябыз. Ләкин ике бер эш булса, без бер як әйтә, ярар инде, аннары эш бетергәч карарбыз бәясен, анда э, шул эш беткәч түләрмен. Аннары ничек килеп чыга? Бу бер ягы мусульман, икенче ягы да мусульман. Икесе дә, мәсәлән, мәчеткә йөрүче намаз укучы кешеләр. Хәзер бу эшне бирүче әйтә, бу бит мусульман кеше. Миннән теге бүтәннәргә карата бәлки әзрәк алыр, ярдәм йөзеннән. Без бит бер-беребезгә кардәшләр. Ә икенче як нәрсә уйлый? Бу бит мусульман бераз ярдәм йөзеннән бүтәннәргә караганда бераз күбрәк түли инде. Хәзер башында һәрберсенең бер фикер. Берсе уйлый әзрәк бирергә, тегесе уйлый бераз күбрәк бирер инде бу миңа. Шул мусульманнар дип бер-берсен мусульман күреп, якын күреп, бер-берсен кардәшлек күреп. Берсе көтә ярдәм бу кешедән, теге кеше дә көтә ярдәм бу кешедән. Бер-берсеннән ярдәм көтәләр. Күбрәк бирер, бу сайтта әзрәк, әзрәк сорар. Һәм шунда каршылыклар килеп чыга. Эш бетте, хәзер түләргә кирәк. Бу кеше инде эшләүче әйтә, фәлән-фәлән менә акча бирсәң яхшы булыр иде. Бу уйлый үзенчә, туктале, бүтән мусульман булган кешеләрне чакырсам, арзанрак чыгыр иде бу, бу эш. Бу әйтә, юк инде, аны хәтле бирә алмыйм, менә шул урамнан куандыр бер чит кешене чакырган кебек кенә, шуның хәтле генә бирә алам инде сиңа. Һәм бу кеше инде туктале әйтә, ничек инде аны шулай гына бирәсең, бу бит инде теге күбрәк көтә бит инде. Менә шундый җәмәгать каршылыклар чыга да, аннары бер-берсенә ачуланалар. Болай булса да хаклы кебек, эшен эшләде, күпме тели шуның хәтле сорый ала. Ләкин бусы да моны да аңлап була. Бу бит инде теге э, шул э, базар буенча булган бәясен генә түлисе килә бит инде кешенең. Күбрәк түлисе килми. Шунда яра садака булсын, шунда яра Аллаһ ризалыгы булсын өчен дип, берсе дә теге э, артка чигелми, бер-берсенә шулай каршы торалар. Менә ул җәмәгать андый нәрсә булырга тиеш түгел. Шул бүтән алайса теге шундый чит булган кешегә караганда без безнең арабызда булган эшләрне тагын да катырак карарга тиеш. Тагын да яхшырак карарга тиеш. Игътибарлырак, Аллаһ Тәгалә кушты икән, язып куерга, договорны төзергә, бәясен сөйләшеп куерга. Андый менә каршылыклар килеп чыкмасын. Аннары җәмәгать, шулай ук безнең нинди күренеш килеп чыга кайбер вакытларда, шулай ике мусульман очрашалар да, берсенә теге шулай эш кирәк, икенчесенә инде э, шул эшне эшләргә кирәк. Аннары килешү төзиләр, хәтта бәлки кәгазьдә Аннары нәрсә башлана? Аннары теге эшләүче кеше, кем эшне эшләргә тиеш, әйтә, бу бит мусульман, бу мине аңлар, минем бүтән эш килеп чыкты әле. Бусы көтеп торыр, ул бит мусульман, бер-беребезне аңлыйбыз, ярдәм итәбез һәм китә бүтән эшкә бу кеше. Бу эшне эшләп бетермичә. Хәзер теге кеше инде шалтырата башлый бу кешегә. Әйдә, кая син, кил инде, эшләргә кирәк бит инде, эшләнми. Менә, менә киләм, менә иртәгә киләм, берсе көнгә киләм, бер атнадан соң киләм. Яки икенче күренеш, теге кеше эшне эшләп бетерде, мусульман кеше. Вакытында эшләде, яхшы эшләде, хәзер акчасын түләргә кирәк. Бу түләүче кеше әйтә, мин түләрмен соңрак бераз генә. Менә хәзер ярты атнадан соң. Бер атнадан соң вакыт килә, әй, әле әле акча юк, там бер айдан соң. Ярты елдан соң, бер елдан соң. Шулай җәмәгать э, теге сузыла. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи кушкан нәрсәләрне эшләмибез. Эшне эшләгәндә урынына җиткереп эшләргә кирәк. Әгәр дә инде эш эшләнде, шул тире кипкәнче түләп бетерергә кирәк. Эш хакын. Әгәр дә түләп бетермибез икән, ул кеше акчасын үзебезгә кулланабыз. Менә бер атнага соңракка калдырдык түләүне. Ярар бер хәл кешенең акчасы юк дөрестән дә, мәсәлән. Әле килеп җитмәгән. Бу бер хәл. Шулай гафу сорап, ничектер теге ул эшне аңлап була. Ләкин әгәр дә акчасы булып та түләми икән, димәк, ул кеше хакын үзенә файдалана. Шул Аллаһ та тыйган эшне эшли. Теге кеше хакын золымлык белән үзегез ашамагыз дигән сүзгә каршы килә. Менә ул җәмәгать шул ризык табу, ризык эшләү, ул шундый бер читлекле эш, Аллаһ та ризалыгы өчен дип эшләп, аны теге дөрес, дөрес юллар белән эшләргә кирәк. Һәм ул вакытта Аллаһ та безгә шул эшебездә, малларыбызда бәрәкәт бирер. Һәм инде дөрестән дә шул ризыклар безгә сәбәп булып торыр, безнең шул гыйбадәтебез артуыбызга һәм гыйбадәтнең әҗер савапларын артуыбызга. Баракаллаху лана ва лакум фил азим, нафана ва iyyakum бил аяти ва зикрил хаким, иннаху хуа джавадул карим ва самиуд дуа. إن الحمد